банан это трава, вы знаете? Яйды хағынһаң Өфө лимонарийна кил февраль-март айы ул ысын ожмах бақсаһына әүрләт. Цитрустар башка экзотик емеш ағастары сәскә ата. Сәскәһе матур булып үсә. Темный бордовый дәсә. Емешләрен биреп эшләйм. Емеше 8 ай бешә инде. Былай банандың япраклары 1 елда үсеп сыга зур итеп. Башкортстан лимондарының даны тотыш илгә таралган 1 гектар майданда үткән 1250 агастан Өфө лимонарий уңгандары елына 25 тонна уңыш йыя. Лимонарии идут весенние работы. Мы делаем, обстригаем сейчас, вот сухие веточки убираем у лимонов. И когда уже полностью будет обстрижено дерево, посмотрите, как начинает у нас красиво зацветать. Это вот сорт ташкентский у нас, мелкоплодный, тонкокурый. Сорт ташкентский, но сахароза в нем 75%, 25% витамина С, поэтому многие маленькие детки могут его есть как кислый апельсин. То есть очень сладкий лимон. Но сейчас вот идет массовое цветение, посмотрите, как красиво цветут ташкентские лимоны у нас. И даже вот еще есть вот здесь вот у нас, мы видим селекционный сорт наш, выведен нашим лимонарием. Он называется сорт цитрон Зиля. Был лимонды ла тышы менән ашырга мөмкин. Лимондардан тыш бында мандарин, помело, цитрон, каламандин бар. Бұл каламандин, Азияны аткелгән емеш. Тәмләп карагыз була. Тәмләп карарга мөмкинме? Каламандин дип атала икән. Хәзер тәмләп караек, нинди икән тәме. Тәме үзенчәлекле. Әс келтем, мин мондайды беренчегә ашап караным. Лимон менән лаймды каламандин менән алмаштырырга мөмкин дип белгечләр. Файдалы яктары ла бихисап. Нервы системаһын тынысландыра, төрле вирустар менән көрәшергә ярдәм итә. Коллекцияла 500 төр үсемлек. Улар арасында иң күбе цитрус. Лимондың гына 19 төрө бар. Бuna безнең лимондар Өфө лимонарийында. Улар теплицала үткәс, улар 3 тапкыр сәскә аталар. Беренче сәскә ату бына ошо февраль, март, апрель айында була, икенчесе июльдә, өченчесе көзгөһен октябрь, ноябрь, декабрьдә сәскә аталар. Һәм иң уңыш биргәне әлбәттә менә бүгенге сәскә ату март айында аткан сәскәләр безгә ноябрь, декабрь айында хап-хары уңыштар бирәсәктәр. Бар цитрустар күп. Ләкин безнең майдан 1 генә гектар. Хәзерге вакытта без 31 ел эшләп, безнең майдан yetişмәй башлана. Һәм уларның кайһы бердәре берәр икешәр генә агас, улар уңыш биреп, без уны тик фән өлкәһендә генә куллана алабыз, кешеләргә хатып булмай, чөнки улар 1-2 генә агас була, улар әз. Әгәр дә инде безнең реконструкция булып майдан күбәйһә, әлбәттә без уларны күбрәк ултыртабыз, төрле төрдәрен цитрустарның. Үзбәкстандан алып кайтылган Ташкент һәм юбилей, Башкортстанда сыгарылган Салават, Ләйсән, Зилә, Уралтау сорттары моңгол уңыш бирә. Лимонарийда һәр сорт ентекләп өйрәнелә. Агастардан емеш бирү мөмкинлеге барлана, яңа сорттар эзләнә. Ял Өфө лимонарийның хуш еҫен телевизор аша бирү мөмкинлеге юк. Бында әле лимон, фейхуаның сәскә аткан мәле. Фейхуаның сәскәһе иҫ матур. Еҫе бөтөнләй юк тиерлек. Әйткәндәй, уның емешенән бик тәмле кайнатма яһайҙар. Шулай ук сәскәнең таждарын да ашарга мөмкин дип белгечләр. Гранат, фейхуа, инжир, кавын агасы, гуава барһы 500-дән ашу атама. Өфө генә түгел, республикадан ситтә яшәгән үзенчәлекле емеш һәүсләр дә лимонарийга еш сәяхәт кыла. Гүзәл Ишкинина, Данил Гафиятов, Зарима Хисматуллина, Хәбәрдар, Башкортстан.